Сейчас шансов очень мало увидеть кабана. Аушы Евгений Сиваев кабан дуңгызларының күндүз йөрмәвен яхшы белә. Гадәттә алар караңгыда чыгарга ярата. Это как раз лёжка кабана. Можно пройти сюда ближе. Можем ее увидеть. Гадәттә гыйнвар-февральдә кабан дуңгызларын аулау тыела, әмма бу сезон искәрмә булачак. Татарстанның 23 районында Африка чумасы буенча карантин кертелү сәбәпле кыргый дуңгызларның санын киметәләр. Декабрь ахырында аларны атарга рөхсәт ителде. Татарстан аучыларына 700 дән артык өстәмә квота бүлеп бирелә. Квотаның 5тән 1 өлешен файдаланганнар инде. Место для охоты сейчас предпочитаем. Ау өчен кукуруз басуын сайлыйбыз. Уңышны көздән үк җыйсалар да чәчкәннәре кала. Алар кукурузны таба һәм ашый башлый. Әлеге афәт Татарстан күршеләре Самара белән Оренбург өлкәсендә дә бар. Шуңа һәр район көн саен республика ветеринария идарәсенә күпме дуңгыз атылганы турында исәп-хисап бирә. Бу ел 4 кабан атылды. Әле пока результатлар отрицательный. Безнең район территориясендә әле пока бу ауру выявляться итмәде. Татарстан орманнарында атылган 40 кабаннарның барысы да шунда Казанга лабораторияга алып киленә. Биредә Африка чумасы бармы, юкмы, шунысын ачыклыйлар якынча. Моның өчен 4-5 сәгать вакыт кирәк. Дуңгызның эчке әгъзаларын гына тикшерәләр, әгәр анализ нәтиҗәсе буенча шик бар икән, Россельхознадзор идарәсе дә кушыла. Атна дәвамында лабораториягә 100дән артык проба китерелә. Хуҗалыкларда дуңгыз асраучылар зыян күрмәсен өчен махсус белешмә тараталар. Бөтенесе тепловой обработкадан гына ашатыла. Менә идея сораучыларга тоже шундый ук требование. Аның буенча инде гомумән пешереп ашатырга кирәк бөтен әйберне. Ул урманнан кайтса да, каян килсә дә. Татарстан районнарында карантин якынча 20 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Питрәш районыннан Руслан Судинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.